Ярар ни инде. Шушы нидә пока тренировкалар бара, и форма. Ә ни, IT-ны без кайда куябыз? IT направление безнең теге Керергә тиешләр менә анда. Сайтлар создают. Ә монда уже более серьезный и робототехника, техническое творчество, вот все это здесь должно быть. Другуларда очень узлай оештыруда. Сигез юнәлеш буенча без балаларга белем бирәбез. Шуннан безнең биш юнәлешебез ул именно аграрный юнәлешләр булып тора. Беренчесе эксплуатация, ремонт, механика, тракторист-машинистлар хәзерлибез. Шулай ук менә быелдан без ветеринариягә укыта башладык. Шулай ук күреп киттегез инде, технологларга укытабыз. Ә киләсе уку елыннан без инде заводской кондитерский делога күчәбез. Топ 50-ка кергән профессияләрнең берсенә күчәбез һәм бухгалтер, бухгалтерлар укытып чыгарабыз без биредә. Һәм менә безнең как раз нигә кергән вакытта коррекцион группа була. Ике коррекцион группа укып килә безнең кондитерга. Урамда калырга булмас. Бездә белем алып чыгып китәләр. Менә киләчәктә инде ата-аналар требование буенча сорадылар алар безгә, строительләр булмас микән? Более балалар, андый балалар инде төзелештә үзләренең урыннарын таба алалар инде. Шуңа күрә менә махсус инде без мастерской эшләп куйдык, үтеп киттек без анда. Информацион технологияләр буенча тоже әйтеп китәсе килә, без узган ел эшләдек. Укучыларыбыз анкетирование үткәрдек. Студентлар читкә китә, башка профессияне сайлап, төяктек, какой-то кружоклар белән инде. Профориентация. Профориентация үзәге дә булып тора. Бүгенге көндә ул тугызынчы класс балаларны чакырып монда ярыш үткәрәбез. Кем иң әйбәт сварщик, кем әйбәт столяр, кем әйбәт ни, хатын-кызлар арасында кем иң әйбәт пешерүче, кем иң әйбәт тегүче. Ел саен без аларны монда конкурс үткәрәбез алар арасында. Шуңа күрә бары бит инде хәзер экономикада, промышленностьта теге не столько высшим образованием, алтын куллы кешеләр кирәк. Шуңа күрә әйдә монда пока профессия бирәйек без аларга, мин әйтәм. Ну, а захотят высшее образование, менә, пожалуйста, баралар. Быел 12 баласы аның после окончания техникума аграр университетның өченче курсына барып керде, без ЕГЭ, без ничего, әйбәт укыйлар алар, шулай бит, то есть 12 баласы барып керде аграр университетка. Нормально бит инде. Кыскартылган срокта ул 3 елда уже высшее образование ала. Менә шундый системаны без монда выстраиваем. Балага без профессия бирелеп дәрәҗәдә менә без белем бирәбез, шушы системаны Актанышта булдырдык дип без презентовать итәргә. Нәрсә, без бит хәзер хотим систему построить именно из икътисад начинаем. Топ 50 IT компетенция, әмма IT не компетенция була инде, еще безнең берсе строительство маны, берсе строительство. То есть на 5 биш юнәлешне без монда хотим вот именно вот на уровне международного стандарта.